Арчада үткән Созвездие Йолдызлык республика фестиваленең зона этабын күп кырлы талант иясе Тахир Исмәгыйлев алып барды. Арча егете, беренче мәктәпне тәмамлаган, сәнгатькә гашыйк, тормышын аннан башка күз алдына да китерми. Яшь кенә булса да, һәр яктан килгән, сокланырлык, шибәр, акыллы, талантлы, максатына ирешүчән. Аралашырга рәхәт, масаюны белми, монысы кызлар колагына сер итеп кенә өйләнмәгән. Өйләнергә вакыты юк, әллә вакыты җитмәде микән? Үзе исә башта карьера, кызлар аннан соң ди. Инде безнең күптән түгел, президентыбыз ярдәме белән республикада Созвездие Йолдызлык театры барлыкка килде һәм шул барлыкка килү көненнән бирле мин шушы театрда эшлим. Эшебез бик каты. Спектакльләр чыгарабыз, Хәсән Туфанга багышланган спектакль чыгардык, рус телендә Лопа де Веганың изобретательная влюбленность спектаклендә чыгардык, ретро кичәләр, әдәби кичәләрдә үткәрәбез шушы театрда. Бик рәхәт, фестивальгә килгәндә инде менә шушы районнарга йөреп, сәхнәләрдә эшләп, шушы фестивальнең алып баручысы булып эшләргә дә туры килә. Өчен оларда әле безнең планнар зурдан. Созвездие Йолдызлык театры Казанда, Гладилова урамында, Гладилова урамы 49-нчы йортта урнашкан. Бу элек татар тузының бинасы. Һәм шушы безнең матур яңартылган бинабыз барлыкка килде. Труппага кемнәр безнең керде? ГИТИСны тәмамлаган артистлар керде, Казан театр училищесын тәмамлаган артистлар керде. Хәзер барыбыз да безнең Созвездие Йолдызлык театрының артистлары. Бу дөрестән дә зур, чын профессионал театр. Менә хәзер бит инде Созвездие Йолдызлык фестиваленең зональ сойлап алу турлары бара. 25 февральдән башладык. Шул көннән, шул датадан бирле бер көн ялда булган юк, чөнки без менә республиканың төрле районнарында үткәрәбез әлеге фестивальне. Әлмәт, Чаллы, шушы шәһәрләр арасында бары бер көн, 2 көн генә ял, ул көнне кемдән булса без ял икәнлек дип уйландык. Ләкин алай түгел, ул көнне без төп эшләр инде без театрга барып, чаралар, спектакльләр уздырабыз, үткәрәбез, гастрольләр белән чыгып китәбез. Шуңа күрә 25 февральдән бирле бүген инде безнең 18 март бер буш көн булганы юк әле, ул кайчан булыр? 5-нче балалар бакчасына йөргәндә талантлы баланы тәрбияче күреп ала һәм концертларда шигырь сөйләргә куша. Зур сәхнәгә аны башлангыч сыйныф укытучысы Ирина Никитина чакыра. Созвездие Йолдызлык фестиваленең зона туры Арчада үткән елны ул Лия Ильина ярдәме белән сәхнәгә конференция буларак чыга. Дөрес, Казанга үтми, 3нче була. Әмма җыр номинациясында 2-3 урыннардан күтәрелә алмаган егет 2016 елда конференция номинациясында 1нче урынны яулый. Төрлесенә тотынып карадым. Татарстан Республикасы президенты аппаратына рәсми чараларны алып баручы кирәклеге турында ишеттем. Очрашып сөйләшкәннән соң 3 кешедән мине сайлап алдылар. Хәзер мин президент каршындагы чараларны алып барам. 21 елда Әлфия Абзалованың кызы Зөлфия апай тәкъдим ясады. Әлфия Абзалова фонды белән шөгыльләнергә, фестиваль оештырырга, ярдәм итәргә. Шуңа күрә шул узган елны бик матур итеп шушы фестивальне үткәрдек. Пирамида концертлар залында грандиоз рәвештә гала концертын үткәреп җибәрдек һәм бүгенге көндә шушы Әлфия Абзалова фондының мин вице-президенты булып торам. Шуңа күрә эшебез бик күп, бик кызык, бик күңелле.